Башкортостанда бүтін Рәсейдәге кеүек вакытлы матбугатты төп мәгълүмат сыгынагы дип хайлагандар кәмей. Әмма республиканың төп газет-журналдары тиешле тиражды кимәлдә тотып килә. Матбугаттың киләсәге ниндәй булыр? Басма журналистика нисек үзгәрә? Нимәгә игътибар итәргә? Аш хакта һөйләшәбез бүген. Һаумыгыз эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Матбугатка язылу тураһында Башкортостан журналистлар союзы рәисе, Башкортостан гәзите баш мөхәррире Вәдет Исхак һөйләшәбез. Һаумыгыз Вәдгайфович. Һаумыгыз. Вәдгайфович, бына кисә генә безнең журналистлар, коллегаларыбыз вакытлы матбугатка язылу көнен үткәрделәр. Канәгатьсезме? Нисек бара әлеге вакытта язылу? Исламда кисә безнең бик матур сара үтте, матбугатка язылу көне дип аталып үтә. Әйткәндә, бу безнең хәдәр сара традициягә әйләнеп китте. Моны игътибар иткән хәзер быелгы сараны без Шәһит Худайбердинең һәйкәленә сескә һалудан башландык. Чөнки менә ул үтте җитәһендә Шәһит Худайбердинең туган көне 9 октябрь шулай. Һәм менә бу бигрәк тә менә безнең журналистларны, гомумән унга килгән кунакларны ла шул сараны бик әһәмиятле икәнне күрһәтеп торды. Шул сараны башлау иде, Исламда шулай. Һәм аннан тыш менә сараны башлаган сакта безнең журналистларга Рәсәй журналистлар союзының медальләрен тапшырып киттек. Онда әйткәндә белән 4 коллегаларыбыз шу медальгә лаек булды. Һәм ялап менә без күсеп киттек. Менә шу гәзиткә язылу көне уңайлы артык безнең башкарган сарага, ул байрамга дип әйтәйгәндә, кемнәр онда булдар күргән хәзер бит инде халыкның күплеге, Исламда көндә матурлыгы дип әйтәйек бит инде халыкта ошо байрамга әүрәтеп торды инде. Канәгатьсезме язылышлар ханым? Канәгатьле килгән сакта, Исламда без менә әле кисә генә һәр инде сара үткәргәндә, без уның теге хангала карайды, шулай бит инде. Газет, журналдар бик актив язылгандар, катнашкандар. Әйткәндә, менә уртаса дип әйтәйгәндә, һәр редакция бер 30-50 экземпляр дана газетка, журналдарга яздырткандар. Бұл сұрақта дүйім алғанда 500-ден артығырақ данаға газет журналдарға язылгандар. Бұл бетін әшірет бойын сайында. Һәм ул хәйрия компаниялар ине бит, шулай бит махсус хәрби операцияларга катнашучыларның гаиләләренә язылырга мөмкин. Бұл сұрақта без бит инде мәсәлән редакциялар эшләгән кешеләр үзләре язылдылар. Шулай бит инде. Шуннан тыш улар үзләренең гаиләләренә яздырдылар, тугандарына, достарына, һәм төп безнең ана шул бүгенге сараның, ана шул кисә үткәргән сараның шул темага алып бит хәйрия акция булып торды. Шулай бит инде без монда күргәнбез бар, монда лобары подписка дип һәр сак куябыз. Онда әлбәттә без монда шул теге махсус хәрби операцияларга катнашкан, һәлак булгандардың тәвәйтендә егетләрнең гаиләләренә, әсирләренә, тугандарына ла бит игътибар итәбез. Һәм моны кунакларның арасында күргән хәзер бугай, онда менә Радин Әхмәтов үзе кайтты, менә ялда, ике аднага ялга кайткан, ул да матур сагыштан бит инде Арнат Культуманов та булды. Онан тыш та беренче менә безнең хәрби операцияларга катнашкан, шунда актив кешеләр килделәр, шулай бит инде. Улар да үзләре яздырдылар, әйткәндә, менә без монда акцияны традицион рәвештә үткәреп торабыз бит инде. Һәм безнең Баграм дип йөртәбез инде. Ул безнең бөтенлегә хәзер таныш, шунда легендар дип әйтәктә була инде взвод командиры. Ул елда менә 5-10 кеше үзенең солдаттарының әсәрләренә яздыртып тора. Үзенең аксаһына менә хатта белүсә монда ондан турып бит инде, хатта монда ялда булмагалар да, менә улар менә безнең газетка матбугатка берсе бит тараф түгелдер. Чөнки газет укыдылар, газетта күрәләр һәм туганнарына, достарына һәм солдаттарга тараталар. Исламда Башкортостанда ул бер традиция дип әйтәктә була, вакытлы матбугатка язылу. Һәм шул вакытта әле икенче бер тенденцияны күзәтәбез. Социаль селтәрләрдә газет, журналларның төркемнәре үзем генә үзләренең язылучыларын ия. Яңа гына карап алдым, Башкортстан газетының язылучылары 240 меңдән ашу. Исламда бу заман талабы. Шуның өчен менә без хәзер күпләп ошо Юсуфтау юнәлештә беренче еллык эшләй башланып, күрәүсә менә безнең бирәктә битендә әйткән Башкортстан газеты, Яшьлек газеты, башка безнең район газетләрендә әйткәндә бик актив эшләйләр бит инде. Улар менә социаль төркемнәрдә бик әүдемдәр. Бу соракта республика башлыгы әйтеп киткән, халык кайда без шунда булырга тиеш шулай бит инде. Әлбәттә безнең газеттың теге батманың кагыз варианты кәмит дип кенә утыр булмай бит инде. Халык нимәдер укый бит, кайлар йөри бит. Әлбәттә улар безнең бөтен халык хәзер телефонда, шул соцсетьләрдә утыралар. Әлбәттә без шуңа без шул юнәлештә без күпләп ныклап эш башландык та бит инде. Ул һәмтәләрне сарту әйткәндә менә безгә каракына
Сочи қаласында Бүтін Ресей форумында катнашып кайттык. Біздің республика батмалары, онда біздің яшілік, Башқұртстан, һәм район батмалары, біздің журналдар да, олар самты матур гына уңыштарга өлгешеп кайттылар. Біздің еңгүзләр башка елларга караганда айтып әйтердем, бүтән сәхнәдә утырып, біздің шунда басып тордылар. Біздің вәкилләр басып торды. Әлбәттә, ондан артык кешенең бір сәхнәдә басып торы, улар тарихта булган дип уйлыйм. Үдегедән төркем торганда ла әйтегез, газетның төркеме лә еңүсе булды. Бұл сұрақта мен өзімнің коллективқа зор рахмет етіп кетерін самта коллектив мен өзіміздің Башқұртстан газетінің коллективін құрыланам. Олар бал құртында шынап тырышып ішлеген кішілер. Әйткенде мына біздің социаль төркем ол ертеңгі сағат 6-нан асыла, кескі 12-легіне ябылады деп әйтердім. Хатта ол ябылмайды енді. Мына біздің қыздар күн өтуні машында ішлейдер енді. Тәулігіне 24 сағат. Әлбетте шулай мында ялдық біздің шәмбе ял көндер бүтінләй жоқ. Мына самта бүтін олардың дәртләніп ішлейдер. Әлбетте біз олар дәртләніп сарахында қараған бады. Шының соң бұл сұрақта екі ақлапта бір-бірдің нетәбізін қарап тұрабын. Вазғайфолович, демәк, хағымдай хайвазма газеттің келесегі социаль сілтерді депме? Жоқ, олай түгел. Бұл әлігілі беден шыл газеттің мен халыққа беден теге ядған әйвердер еткердің бір юлу бетінде ол. Шылай бетінде. Кемдер газет оқи, кемдер мәтәлән бетінде ол социальтерді отырға тұрыша. Қайдалар интернет бар, қайдалар жоқ деген хамақ бетінде. Но, енді кемге шына юл оңайлы, ол шына хайлай асақ. Кемдер газетсе де еше алмай мәтәлән бетінде. Олы вакилдер, халық вакилдер, әніл қария халықты бетінде. Олар біздің әлі бүті әлі тібеті батма матбуғатта көбірек ұлтарлар шыла бетінде. Олай ғана түгіл, әді біздің ештерді газеті журналдарда оқы баралар. Мәтәлән, менің балалар, олар Хәзер түгел, электен, бәлки менің бірге тәрбиеленгендердер. Олар газетті көз алына кетермедер, мәтәлән. Олар бәлкеден оқып өттілер. Ондай ғайлар бик көп. Шоның соң бір ятлағына газет е бүті тепелерге артады бетінде олай түгел. Сөнки бір қасына мен газет бүтірті ойламайым. Сөнки хәзер бір тапқыр етмейді бетенді. Тут телевидение бітәті беттілер. Интернет келеті беттілер бетенді. Оңа теклен бітіне театрдар бітәті, телевидение қалаты беттілер, келеті беттілер ша бетінде. Телевидение келіп сыққасы радиоға шындай ялмыш yorağanдар еді? Ялмыш yorağanдар бетінде. Бұл сұрақталар мен жоқ. Мен оптимист. Шоңсын мен газеттің редакторы мұхайры олар қанаты ол газет бүтмейсек. Хатта бұна сетелдерді әлігілі баяғы журналистер союзы ұйыштырған бір медиа форумдардың бірігінде федераль спикердардың бірі әйткейіне сетелде Руса Европала газет һәм журнал, ол элитар журналистика деп. Снапта шулай, мына ол бедің рәсерлі бетіне шынытығы элитар тегенде бет, онда журналдар, газеттер бар бет ол. Өзінің әдгіне болған тиражымен әмәлік бик мүхем шындай әйметлі газеттер, журналдарды баршылай бетінде. Олардың да көзінде тұтырға мүмкін. Әмәлікен біз өзі әлі халық газеті. Біз халыққа сығара. Ұша бетмені, мәтә біздің республикалы сықын бар газет журналдарда, олар бетінде бізді кем оқи халық. Ұша бетінде дәртігі айырмына, тармаққа келдері түгі. Теңде дәртігі корпоративный журнал газеттер түгіл бет ол. Біздің газеті кем оқи? Әлбетті халық оқи. Ұша бетінде. Несі сығара керек? Әлбетті халықтың ихтияжына яу берген үкіметкелі яқшы мәқалар бұларға. Шул сақта әлбетті газеті халық оқиясақ. Шайтып айтып кетерінім түге. Нендедір бідәлі түге хары газеттер хамақ деп әйтегенде түге фектар артынан қуып ет, ғафу түге телехендер бірінші бетке бетінде фотолар қойып бетінде тікішіне әурет үрсін бетінде аңлап тұра қадымында хүйлеп өтіп өтір болмай бетінде. Біз халықты өтіп алықтармай бет. Тәу сиратта біздің тәу мақсат газеттің бетінде халықтың арағанда Тоторықлық бұлдыру, халықтың арасында шул тәрбие әһмиятлі материалдар беріп, мақалалар мәсіғышты тау бетінде тәуі сират әлбетті мұна бигеректі қады бик популяр деп әйтегенде патриотик илгерлік темаларына мақалалар беру бетінде. Біздің мақсат шулай. Айрыса өді біздің яугердар тұрағындағы, хәзін газеттегі һәм коллегалардың башқа газетлардағы язмалар, олар бик актуаль һәм бик қызықлы. Снапта біздің журналистика алып қарағақ, олар еліктен Олар патриотик шунда илгерлік юнелішіне ішләнілер. Біздің бұрыста шулай. Түп бұрысты бетте халық арағанда, ештер арағанда біз оны тәрбиелерге тиішбіз. Тәусиратта. Бигерәк те мына махсус хәрби операция башланып кеткәс, біздің коллегалар монда бірінде де тігі мен журналда газетті, яки телевидениеме айырып қарамақ дейнім. Бүті әлі мына ұшы юзықта бик мотор, шунда ентіклі едді мәқалелер, тапшырулар сығарып тұра ашыла бетінде. Шул юзықта ындық ішлейдер деп етейік.
Ысымта мында бүтәнең дә менә эшләре югары баһага лаек булсыракта инде. Моны был туралы безнең моны әйтеп киткәннәре булды. Моны Азат Шәмеш Бадранов бер шундый командировка барган сакта без монда 9 журналист барып төштек, махсус хәрби операция биләмәһенә сонына. 9 журналист. Монда телевидение хезмәткәрләре бар иде, радио хезмәткәрләре бар иде, газет журналдар, Россия газет журналдары булды, газеттар итеп бул матбугатлар булды бит, не бит. Моны ул тарихта булмаган уникаль шундай күренеш, уникаль шундай командировка булды. Моннан 9 тыгында табыз журналистлар көтеп торды. Унан тыш бит тагы онда баргас Донецк һәм Луганск журналистларына очрашып, шуна бик зур шундай тапшырулар эшләнек һәм командировка беренче линия итеп бирде. Бер тәүһидәткә тиклем барып иттек. Шундай безнең шундай кыю журналистлар бар. Әлбәттә ул журналистлар бүген дә эште дәвам итәләр. Моны даими эштә барып торалар. Айырса бик зур рәхмәтләр менә һеҙҙең был соракта байсты, моны безнең телеканалы хезмәткәрләренә Садриевтарга бит инде командаһына, моны әле бит Илдар да барып кайтты бит инде. Улар да бик менә шундай афарындар дип әйтерәк. Байбулатовтар да әйтәм инде. Гомумән, моны телевидение хезмәткәрләре, улар командировкалар узак бит, 40 көн ятып эшләп кайттылар, шулай бит инде. Афойтик онда кунакка бармайлар. Кайда барһаң да, нисек йөрәһәң да, хәүфле зона бит. Аңлап тора, шулай бит инде. Шунысын журналистларга. Тап шуның өстендә хәрби журналистика дигән төшенсә, хәрби журналист дигән төшенсә бездә республикала тәүгеләрдән булып барлыкка килде дип әйтсәк аңлашмабыз. Снапта шулай хәрби журналистика дигәндән безнең Башкортстанда моны был термин бигрәк тә нәкъ шундай киң таралган. Каралды дидек, моны безнең хәрби журналистларның эшенә айырса безнең республика башлыгы Радифәрш зур игътибар итә һәм итте дип әйтәйек бу соракта. Чөнки бөтен Рәсәй журналистлар форумына Сочига беренче тапкыр республикадан, даже регионнардан дип әйтәйек инде. Ул беренче булып ул Радифәрш менә журналистларны сорашырга барды. Ул әлбәттә менә безнең журналистлар союзының баһаһын битен бәтен бик югары күтәреп бирде. Оны баруына бер баргас бит һәр сак Радифәрш менә ул нидер яңалык индерә. Ниндидер теге эш һөҗүмтә буенча нидәдер сарлар күрәшләр бит инде. Һәм шунда без уны журналистлар белән сорашудан үткәндән һоң ул менә үз әйтте инде. Әйдәгез вадут дип әйтте инде. Безгә карап әйтә инде. Башкалар уйлай торган, без Башкортстанда менә хәрби журналистларның законын тормышка ашырак булдырыйк дип әйтте. Һәм белүсә менә быел июнь айында бит инде Россиядә беренче тапкыр хәрби журналистика буенча безнең шундай закон кабул ителешләр бит инде. Унда журналистларга ташламалар да каралган, билдәле ярайган эшләр бит инде. Иң мөһиме был танылу, шулай бит хәрби зонала эшләгән егетләребезнең уларның эшен тану, баһалау дип әйтергә мөмкин. Әлбәттә, шулай менә ошо закон сыккас миңа Луганск халык республиканы, Донецк халык республиканы коллегалар шылтыратта әйткән дип булармын. Ике яклы журналистлар оешмаларына килеш төзегән бит. Вадут нисек тормышны ашырдыгы дип биләләр бит инде. Ну, ашырусы әйттем бит, әлегә республика башлыгы безгә ярдәм итеп тора икән, бу соракта бит инде без уны тиҙ арала шуны тормошка ашырырга өлгәштек бит инде. Бул әлбәттә журналистларга игътибар, безнең хезмәткә баһа. Зур рәхмәт әңгәмәгезгә. Уңышлар теләбез эшегездә. Хөрмәтле тамашачылар, Башкортстан гәзитенең баш мөхәррире, Республика журналистлар союзы рәисе Вәдүт Исхаков менән һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.